сейчас вот мы тут застраиваем. Бу Казан экспресс складлары. Әлеге маркетплейс Европадағы ең тиз үсүші интернет сату мәйдандарының бірсі санала. Илдә иктисади хәл нинди булса да, аларның максаты халыкны кирәкле товар белән тәэмин итү, кече һәм урта бизнес өчен онлайн сату мөмкинлеге бирү. Без бит бизнесменнар, без политиклар түгел, безнең эш ул кешеләрне тотып калдырырга да, чтобы увольнениелар булмады, эш урыннан сакларга. Вот, аннары безнең задач, без бит интернет-магазин, безнең заказлар бирәләр, заказларны кешегә вакытында алып килергә. Менә заказ алдык. Менә монда штрих-код пикать иттек. Әлеге маркетплейс аша 100 шәһәрдә заказны алу мөмкинлеге булдырылган. Хәзергә әлеге киштәләрдә 23 миллион товар саклана. Башта авыррак булды, потом уже нормально, әйбәт эшләп була. Зарплата кушай тоже, үзеңдән зависит уже. Күпме эшләдең, столько уже алдың. Минем кулдан товар уза примерно, 1500 примерно, 1800 шулай. Монсы Wildberries складлары 20 ил белән эшлиләр. Онлайн мәйданда Россиянең 611 мең эшмәкәре үз товарын сата. 90% кече һәм урта бизнес вәкилләре. Көн сайын әлеге маркетплейс аша 3,5 миллион заказ ясала. Мы предпринимаем абсолютно все меры. Без килеп чыккан вазгыятьтә товарларыбызны клиентка вакытында илтү өчен барлык чараларны күрәбез. Логистик үзәкләре тәүлек әйләнәсе эшли. Илтеп тапшыруның кыенлыклары юк. Узган атнада сайт эшләмичә торды. Ул техник төзексезлек иде. Тик беренче тәүлектә үк IT белгечләребез аны төзәтте. Мондай маркетплейслар кече һәм урта бизнес үсеше өчен этәргеч булып тора ди белгечләр. Чөнки мөмкинлекләр киң кырлы һәм бу электрон рәвештә сәүдә итү генә түгел. Товарны сортларга аеру үзәкләре һәм заказны кешеләргә тапшыру пунктларын ачу буенча да хезмәттәшлек итәргә мөмкин. Озон компаниясенең шундый 400 пункты бар. Онлайн мәйданчыкта Татарстанның 3200 эшмәкәре эшли. Былтыралар Озонда гына 5 миллиард сумлык товар саткан. Для нас это 200 тысяч заказов. Бу үзәктә көненә 200 мең заказ ясала. Артмады да кимемәде. Эш үз җае белән бара. Соңгы атна ярымда складка товарны күбрәк китертә башладык. Бер атналык 65%-ка кадәр тулы булса, хәзер 70-тән артык. Бездә 1 марттан башлап көн саен кирәкле һәмиятле товарларны саклау өчен түләргә кирәкми. Ягъни бу товарын куярга урыны булмаган эшмәкәрләргә тагын бер мөмкинлек. Гомумән чит ил тәэмин итүчеләре киткәндә, үзебезнекеләргә урын бушы дигән сүз. Монда без инде менә бүген Казан экспресс, Озон, Wildberries-ларны карап чыктык. Монда бөтен яктан да шул барган эшләр бара, ассортимент монда полный. Халыктан килгән заказны үтиләр. 1-2 көндә менә шул теге срок буенча инде безнең күпме булган ул менә. Шул срок буенча бөтен эш үтәләр. Республикада тормышка ашырылучы махсус программа буенча Татарстан эшмәкәрләрен интернет-платформалардан файдаланырга өйрәтәләр. Узган ел ахырында инде без әйтәбез 23 меңнән артык интернет кибетләр барлыкка килде. Алар иң зур 6 маркетплейсларда эшлиләр. Аларның саны әлбәттә күбрәк, бәлки бу 24 мең ярым хисапласак дөрес булыр. Инде менә узган айда аларның саны бик тиз арта башлады, чөнки алар аңладылар, хәзер маркетплейс аша үзеңнең продукциясын тиз сатырга мөмкинлеген ачылды. Алга таба санкциялар сәбәпле безнең илдә сатылмаячак товарларны Кытай, Төркия һәм башка илләрдән кайтарту юллары булдырылачак. Яшел Үзән районыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.